Менә Данил абый, бу чара хакында нинди фикерләрегез? Елда катнашасызмы? Шундый изгелекле, бик күркәм, саваплы чара бит инде бу. Әйтеп аңлатмаслык әйбер, дөресен әйткәндә, милләтне аңын, милләтнең телен, милләтнең динен саклап калу, аны үстерүдә менә бу безнең бүген кылган гамәлебез чынлап та ул бик кирәкле. Ул кем өчен кирәк? Менә шушы эшләгән гамәлләрне безнең бит инде балаларыбыз яшь булганнар карый. Идән чыгып киткәндә үзебезнең оныклар кая киттең, кая бардың? Һәр вакытта да менә әгәр дә адәм баласын кап-караңгы бүлмәгә күзен бәйләп кертеп куйса, ул кире чыга алмый. Ни өчен дигәндә, кергән юлын ул күрми икән, аңа чыгу мөмкинлеге юк. Менә тормышта шулай. Әгәр дә син үткәнеңне белмисең икән, син инде алга тормышыңны дәвам итәргә сиңа бик тә авыр була. Кая гына барсаң да үз милләтең белән горурланып, үз милләтең, үз телең белән, үзеңнән чыккан шәхесләр, руханилар белән, шул ук вакытта сәнгать әһелләре белән горурланып без яшәргә тиешбез. Алар безгә үрнәк булып торалар, яшәргә дәрт бирәләр. Чынлап та мин шушындай бөек халыкның, бөек уллар, кызлар биргән халыкның улы дип менә шушы әйберләрне безгә кайтару өчен дә бу бик кирәк. Инде шунысын әйтәсе килә. Арабыздан киткән мәрхүмнәргә бит, аларга бит менә бу матур итеп бизәлгән кабер ташлары түгел, аларга Коръән, аларга безне искә алып, алар тарафына Коръән укулар кирәк. Менә монда чыккан Коръән аларга һәрберсенә дә барып ирешсен, урыннары җмакта булсын. Һәрбер шушында килгән дин әһеле Коръән укыган вакытта һәрберебездә танышларыбызны, белешләребезне менә шушында кемнәр генә ятмый. Менә миңа хәзер 65 яшь. Мин үз гомеремдә монда күпме кешеләрне озаттым. Кайсына карыйсың, ниндидән матур, изгелекле гамәлләре күз алдына килә. Һәм инде тарих битләренә әйләнеп кайтасың. Рәхмәт, менә шушыны оештырган һәр елны Ислам динен кабул итүнең 1000 еллыгы мәдрәсәсе тарафыннан бу гамәл ел сайын шушы 2 майда үткәрелә. Рәхмәт аларга. Мин инде шушы яшемә җитеп, менә шушында күмелгән күп руханиларның хәтта хәбәрләрен белмидем дә. Чынлап та алар без инде безнең милләтебез өчен зур эшләр эшләгән кешеләр. Безнең телебезне, безнең динебезне, безнең гореф-гадәтләребезне, безнең кыйблабызны саклап калган бабайларыбыз. Әлхәмдүлиллаһ, киләчәктә динебездән аерылынча кыйблабызга туры карап, матур иттереп, бабайлар салган юл буенча безгә дәвам итәргә, матур итеп яшәргә язсын, дөньяларыбыз тыныч булсын, күкләребез аяз булсын, сугышлар булмасын, чәчкән икмәкләребез уңсын, һәр вакыт безне жылы җилләр, якты кояш таң белән каршы алсын. Рәхмәт.